Алдагы матур кытлау сәламебез Иске Мастяк авылына оча. Бүген үзенең 2 бишлеле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Абдрашитова Фәридә Равил кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан улы Руслан, килене Альбина, оныклары Элиночка һәм Алиночка, улы Радик, килене Гүзәл, оныклары Имран һәм Мәрьям котлыйлар. Әни дигән бөек исемне яклап чыга алган. 2 баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Яраткан әникәебез. Сизәсеңме? Күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа туган мизгелләрне, беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны. Барысын да син нык хәтерлисең. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшен дә, үгет насихатын да бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып кисәтүен дә ясый. Яратканыбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап сиңа саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны эләшеп, безне мәңге бала итеп яшәд. Әникәем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса, синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калда инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрең белеп, яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине ылы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа ылы бүләктән. Хөрмәтле Фәридә Равилевна, бар изге теләкләр дә кабул булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез.
yılları qanatlağa ömür bayramlar qamatlana sözlerning eng jali qadrlisi yuraklarda mangu saqlana mendan senga bir tilak jonim sog' salomat bu sinop bag'im to'g'ri do'stlar bo'lsin yonlaringda baxt kutsin oqqan qoningdan mendan senga bir tilak jonim sog' salomat bu sinop bag'im to'g'ri do'stlar bo'lsin yonlaringda baxt kutsin oqqan qoningdan Bag'im to'g'ri do'stlar bo'lsin yonlaringda baxt kutsin oqqan qoningdan mendan senga bir tilak jonim sog' salomat bo'lsin bag'im to'g'ri do'stlar bo'lsin yonlaringda baxt kutsin oqqan qoningdan to'g'ri do'stlar bo'lsin yonlaringda baxt kutsin oqqan qoningdan baxt kutsin oqqan qoningdan